Нах 11 бик пунктуаль башына бүген. Исәнмесез, хөрмәтле журналистлар. Без бүген Ренат Муслимовның "Бүләк булып калсын җырларым" китабын тәкъдим итү концертына багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Безнең бүген кунакта Хайретдинов Зөфәр Гыйлметдинович, Татарстанның халык артисты, композитор, Фасихов Раяз Наилович, Татарстанның атказанган артисты, концертның сәнгать җитәкчесе, Махмутов Марсель Җамилевич, концертның режиссеры, һәм Шәйх Филнар Миңнемөхимович, Татарстан китап нәшриятының баш мөхәррире. Безнең пресс-конференция Татар-информ сайтында онлайн трансляция бара. Татар телендә барачак. Башта кунакларга сүз бирәбез, аннары сорау-җавап форматына күчәбез. Раис Наилович, сездән башлыйк. Менә бу концерт турында тулырак сөйләп китсәгез. Хәерле көн, хөрмәтле килгән җәмәгать, тагын бер тапкыр сезне хөрмәтле ханымнар, кызлар, шушы матур бәйрәм белән котлыйсы килә. Исәнлек, саулык, хатын-кыз бәхете телисе килә. Бу концерт буенча Ренат Асхатович Муслимов, ул үзен теге мин шагыйрь дип теге күкрәк кагып йөрмәгән шагыйрь буларак, бик күп популяр җырлар авторы. Аның 15 март көнне туган көне булырга тиеш, ләкин ул менә узып киткән елның сентябрь аенда арабыздан китеп барды. Бер концертта аның шундый үзенең дә 15 март көнне мин дә туган көндә алайса иҗат кичәмне ясыйм әле дигән сүзе калды. Шимбә көнне бу сүзне әйтте дә, шул икенче атнанын сишәмбе көнендә кызганычка каршы китеп барды. Һәм без дуслары, аның бик күп дуслары, ул бит инде безнең Боз сараенда директор вазифасын башкарды. Һәм дуслары, без аның шушы үзенең шушы эшен эшләргә булдык. 15 март көнен алып куйдык та пирамида залында. Менә аның искә алу кичәсе һәм дә аның җырларыннан торган, аның җырларының текстларыннан торган "Бүләк булып калсын җырларым" дип аталган китабын тәкъдир итү һәм аны искә алу кичәсен үткәрергә булдык. Бу безнең 15 март кичке сәгать 7-дә пирамида концертлар залында була. Состав бик саллы. Ренат Асхатовичның нинди җырларын дигәндә, иң беренче инде минем күз алдыма килеп баса Гөлнара Тимирҗанова репертуарыннан "Тышта буран булса булсын, өйдә буран булмасын" мәсәлән. Әлбәттә, Салават Закич Фәтхетдинов җырлаган "Әтием юкәләре". Аннары миңа эләкте берничә матур җыры "Хәлең ничек" дип сорасалар, тыныч кына әйтәм түзәрлек. Кичен арып бераз көчләр бетсә, иртән торсам тимер өзәрлек. Гомер буе нидер җыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Ходай биргәненә канәгать. Менә шундый җыры "Яшик дуслар гел бергәләп, дөнья булсын төп түгәрәк" дигән җырлары. Һәм инде әлбәттә менә бүген Зөфәр Гыйлметдинович аның 60-тан артык сүзләренә җыр язучы композитор, ул да сөйләп китәр. Менә концертның төп концепциясе, төп максаты Ренат Асхатовичның җырларын, иң матур җырларын җыярга тырышып, шуны халыкка тәкъдим итеп, китабын тәкъдир итү һәм составта тагын безнең Салават абый да була, Зәйнәп апалар, аның афишасы инде бар, бик күп җырчылар, шул Гөлнара Тимирҗановалар, Илнар Сайфиев, дисеңме, Алсу Абелханова, Зөфәр Гыйлметдинович үзе дә берничә җырын башкара, сөйләп китер. Менә шул. Рәхмәт. Зөфәр абый, сезнең әйттеләр инде 60-тан артык көй авторы дип Ренат Муслимовның сүзләренә багышланган. Менә шушы концерт турында, иҗат турында сөйләп китсәгез. Рәхмәт. Ренат абый, менә минем иҗатында шундый шәхесләр бар. Аның берсе Мансур абый Шигабов булса, икенчесе Ренат абый Муслимов. Алар ничек дип әйтим инде, трагик язмышлы шагыйрьләр. Ренат абыйны хәтерләсәгез, беренче җыры, аның популяр җыры, инде әллә кайчан безнең бала вакытта язылган җыр, "Шиңгән чәчкәләр", саны хәтерлисез. Менә ул җырдан соң Ренат абый бик узак еллар
билгеле бер сәбәпләр аркылы, бәлки сән беләсездер, мен әйтеп тормыйм әлбәттә, язмый торды бик озак еллар. Һәм менә шушы еллар узгач, инде без инде үсеп буйга җиттек, без инде җырчылар булдык, композиторлар булдык. Һәм Ринат абый миндә шунда үзенең беренче шигырьләрен тәкъдим иткәч, менә ди ничә еллар узгач, Зөфәр, син мине яңадан сәхнәгә, дөньяга чыгардың дип әйткән иде. Нигә мине чагыштырдың Мансур абый белән? Ул шулай ук, аның шулай ук язмышында шундый трагедиялар булып, ул да бик матур, популяр җырлар, шигырьләр язып, бер 7-8 ел югалып торды безнең тамашачыларның күз алдыннан. Һәм шулай ул миңа әйтәләр, Зөфәр Хәйретдинов мине реабилитировал дип. Шуңа күрә менә бу шагыйрь миңа ни өчен шул хәле яхшы, аның иҗаты, аның нәрсәсе белән мине җәлеп итте. Ринат абыйның иҗатында эчкерсезлек, гадилек, тормышчанлык. Ул хыялдан эзләмий темаларны, ул бөтенчә тормыштан күрәм белә. Ул менә очып барган карага да багышлап шигырь язырга мөмкин. Ул шигырьгә булып калмый, җиннан да җырга язырга мөмкин. Ринат абый исключительный бик кызык кеше иде. Аның менә шушы иң беренче аның шигыренә язган җырын булды. Раяз әйтеп китте, ул әтиме юкеләре иде. Бу җыр Ринат абый андан соң миңа әле әйтте. Мин бу җырны син ача алмыйм диде. 3 композиторга биргәнем аның шигырен. Фирзар Муртазин, миңа тендер ясаган иде ул, Фирзар Муртазин, Илгиз Закир һәм сиңа. Һәм аның шушы җырны заказать иткән кеше ди, шушы синең җырны сайрап алгач, инде менә хәзер синең белән эшләргә булдык ди. Һәм шушы җыр чыннан да бик популяр булып киткәч, без аның белән бик күп менә ничек кенә әйтим инде, минем гел шулай булды. Һәр вакытта минем иҗатта бер автор белән бик озак кына эшлисең, андан соң яңадан икенче авторга килеп беләгәсең, аның белән озак кына эшлисең, менә Ринат белән без байтак еллар миңа санаганда булмады. Менә үлер алдыннан Ринат миңа үзең әйтте. Зөфәр, син беләсеңме ди, безнең синең белән язылган иң күп җырыбыз икән. 60тан артык без синмәҗә, мин шаккаттым үзем. Менә санаганда юк иде. Һәм ул чыннан да теге язылган җырларга түгел, бу җырларны популяр булган җырлар. Менә шул әлеге дә бая Иршат Раяз әйтеп киткән җырлар иде буран булмасын. Әтием юкеләре, Шумыр салкыннары, Зәйнәп җырлаган Саллар, хәтерләсәгез, Авыл кише, Хәния апа җырлаган җырларны сез хәтерлисез. Һәм инде уйлыйм, менә бу безнең 15 мартта булачак шушы китапны чыгуга багышланган концертыбызда шушы җырларның күбесегә түгел, мен әйтәм, иң популярлары шушы концертта яңгырыячак. Һәм уйлыйм, бу Ринат абыйның ел сайын шушы 15 мартта инде традициягә әйләнгән концертлары даими рәвештә булса да, мин уйлыйм, бусы иң яхшыларның берсе булыр дип. Чөнки бу чыннан да Ринат абыйга һәйкәл куюрак кебек концерт булачак. Алла бирсә. Рахмат, Зөфәр абый. Марсель әфәнде, сезгә бирле, сез концертның режиссеры, нинди үзенчәлекләр көтелә концертта? Фишкасы нәрсәдә? Шундан. Концертның режиссеры да һәм Раяз белән бергә без әле бу концертның сценаристлары да. Концертка килгәндә, хәерле көн исәмсез барчагызга да. Раяз әйтмешле, бәйрәмнәр белән барыгызны. Бу концертка килгәндә, менә без күп җырчы шагыйрь дибез, ул үзен шагыйрь буларак танытуын теләмәде дип әйтсәк тә, мин шушы концертта аның җыр шигырьләрен шигырь булып яңгыратасым килде. Һәм алар шигырь буларак яңгыраячак, без инде аның җыентыгыннан шундый күңелгә үтеп керә алырлык сәхнәдәге артистлар җырламаган шигырьләрен туплап, Кәрим Тинчурин театры артистлары Артем Пескунов һәм Резида Салях белән бергәлектә шушындый шигъри блоклар ясадык. Әле шушы концертта егетләр әйтеп киткәнчә,
жыр жырлаудан тыш, шулай ук аның шигырьләрен тыңлап китәргә мөмкин булачак профессионал артистлар укыганнан. Һәм тагын әйтергә кирәк, бу җырларны бөтенебез белә, һәм аларны һичшиксез кешенең тамашачының җырларга теләге туачак. Без шушы фикерне күздә тотып, экраннарда караоке ярдәмендә Ринат әфәнденең җырларын, сүзләрен чыгарачакбыз. Һәм концерт, шигырь алып баручылар җыр белән бергә бәйләнеп, шулай ук экранда да сюжет булачак безнең. Без экранга да видео контент төшердек. Аны мин әйтеп тормыйм, ул дөресен әйткәндә әлегә сер булып калсын. Концертка килгәч күрергә мөмкин булачак. Рәхмәт. Ләкин тагын да шуны әйтәсе килә, бик күп кешеләр катнашасы килде, аның 400-гә якын җыры. Ул җырларны 30-дан артык җырчы башкарар бүгенге көндә. Өлкән буыннарда, яшьләрдә, әле теге сәхнәгә чыгып кына килүче җырчылар да бик авыр булды. Күпләре үпкәләргә маташты. Нишләп мин юк? Нишләп мин соң юк? Чөнки чынлап та карап сайлап алдык иңнәрен, шулардан менә тагын бер ассызыклап китәсем килә. Безнең Салават абый катнаша, безнең Зөфәр абый, Хәйретдинов, Зәйнәп апа, Алсу Абулханова, Филүс Кахиров, Рәсим Низамов, Ришат Фазли Ахматов, Азат Абитов, Вадим Захаров, Илнар Сайфиев, Булат Нигматуллин, Лилия Муллагалиева, Айгүл Бариева, Илнар Миранов, Сирина Зәйнетдинова, Айгүл Каримова. Менә карап, җыя, матур гына шундый саллы, шул ук вакытта шигырьләр белән дә, аның шигырьләре белән дә үрелеп бара торган шундый матур кичәгә барыгызны да чакырабыз, көтеп калабыз. Шуны өстәп әйтәсе килә, әгәр дә сез Раязның алып баручы буларак Монысын әйтмәскә, катнашканында күрәсегез килсә, монысын әйтмәскә иде. Бу сюрприз. Сабит аның сюрпризи акчасын да түләгән идем сиңа, монысын әйтмә инде, пожалуйста, ди. Җинхар өчен дип сорыйм, чөнки мин теге конференция буларак теге әллә ни эшләгән кеше түгел, ләкин Ринат абый белән бик якын булгач, Юк, алай түгел. Дөрес түгел. Нигә мин уйлыйм, Раяз бу концертны алып барачак, монда тагын бер мин сюрприз ишәм әле. Бәлки ул сюрприз булмас та кайберләрегезгә. Беләсеңме, безнең эстрадабызда бар бит пародистлар, бик күп алар. Менә бу яшерен пародист. Мин Раяз кебек пародио итүче җырчыларны белмим. Алар юк та. Менә Ринат абый аның тавышы белән дә ул бик аерылып торучы шәхес иде. Аны, мәсәлән, бүгенге көндә бар бит шундый кешеләр, тагын журналистлар, пранкерлар. Менә любой пранкерыңа бер җанга кую ала, Раяз әгәр дә Ринат абый булып сөйләшеп китсә. Ул шалтыратып, аның тавышы белән дәшсә, куркып китергән Ринат абый терелгән икән дип. Алла сакласын. Ул Ринат Асхатович бик якын кеше иде. Әти кебек ничектер бөтенебезне барларга ярата. Ул аның кырыенда төрле кешеләр була торган иде. Шулай ук, ләкин аның күңеле иҗатта, аның кырыенда бизнесменнар, гади кешеләр, җырчылар, анда кемнәр генә юк, ләкин уларның бөтенесен дә бер өстәлгә утыртып, менә шулай сөйләшеп, без шулай бик еш очраша торган һәм иртәнге сәгать 9-да без көн башлана да иртә белән не хәлләрең бар дип шулай башлый торган сәгать 9-да көн саен артистларны йоклый диләр, син бит инде Салават түгел, бит кахаҗыкларга әйдә тор, яшь бит син, эшлә дип шулай башлый торган иде ул. Аннары трубканы алмасаң, берничә тапкыр кире шалтыратсаң, эре бәрәңге ашадың мәллә балташ мишәр дип сүгә торган иде. Аннары менә шулай итеп ул әйдә әллә нинди сорауларны, әллә нинди ниләрне безнең өчен катлаулы сорауларны хәл итә торган кеше иде ул. Аның шул кичкенә генә менә шундый кнопочный гына телефон, менә шуннан җәйдә бөтен кешегә элемтә бары, бөтенебезне тигезләп,
нинди генә сорау белән мөрәҗәгать итсәң, ул врачлар кирәкме, ул тегесе кирәкме, ул монысы кирәкме? Бөтенебезне менә шулай барлап тора торган бер шундый кеше, шуңа күрә миңа бик зур рәхмәтле бу эшкә, шуңа сөенеп алындым. Миңа менә дуслар ышанып тапшырдылар. Теге менә шушы бөтен җырларны барларга нинди концепция ничек итеп эшләргә мин бик зур рәхмәт әйтсә килә Марселгә алынды. Мин аңа аңлаттым нәрсә икән, без бик менә шулай матур итеп эшләргә тырышабыз. Зөфәр Гыйлметдиновичка һәм катнашырга теләүче һәм әлбәттә бу китапны чыгаруда зур өлешен керткән спонсорларга һәм шәхсән менә Илдар Камиловичка бик зур рәхмәт тәскилә сәгъдәтшиңа, аның ярдәме белән Татмедиага бик зур рәхмәт. Менә шулай без ничектер бүләк булып калсын җырларым. Әле ул ниндидер мәрхүм булыр алдыннан берәр атна миңа әйтә, булды инде дигән шигырь яздым ди. Мин әйтәм, шундый шигырь буламыни? Булды инде. Ул бит инде теге булды инде ничектер. Җитте инде, булды инде. Ул бит инде эш биткәч булды инде. Менә шул шигырен генә әле таба алмадык, кая язып, кая калдырган булгандыр. Бик матур әле җырларын Алла бирсә бездән киләчәктә дә чыгарачакбыз. Аның әле матур шигырьләре калды. Шуңа күрә матур мирас истәлек итеп менә шу концертны үткәреп җибәрергә. Менә мин яңадан шуны өстәп әйтмәкче булам. Раяз әйтеп китте. Бик күп җырчылар аның җырларын җырлый дип. Мен шуңа шакката дим. Обычно менә иҗат кешеләренең, композиторларның, шагыйрьләрнең була үзләренең яраткан шәхесләре, яраткан җырчылары, алар шулар белән яшиләр. Әмма Ринат абай түгел ул. Аны һәрбер җырчыга бирергә теләгән җырлар була торган иде. Мәсәлән, мин аның шигыренә җырны язам. Ни әйтсәң дә бит инде мин уйларым, бәлки бу бераз теге ничек дип әйтим, дөрес түгелдер. Шигырь булып ята ул гомер буе, әгәр аны композитор күреп ки язмаса шулай бит. Мин уйлыйм, композиторның роле күбрәктер дип. Һәм җырны язгач, Ринат абый бу җырны мәйтәм менә шушы кешегә мин тәкъдим итәрем дисәм, шук инде Зөфәр. Менә аның кебек яшәсә Менә килә. ул бәрбер үзенең теге сине убеждать итә, бу кешене менә бөтенләй башка җырчыга бу да җырласын инде. Менә ул һәрбер җырчының күңелен күреп, һәрбер җырчыга ничектер аның мөнәсәбәте. Безнең җырлар арасында мәсәлән шундый бәрбер үзеңнең круг бар. Бар круг кына түгел, группировкалар. Артистлар арасында. Зинһар өчен монысында язда күрмәгез. Алар менә якын итеп аралаша торганнар. Бер группировкада икенчесе бар, өченчесе бар. Әмма Ринат абый шуларның барысына тигезлидер. Аны нәрсә юк. Ул бөтенесе якын күрәдер. Шуңа күрә аның концертында төрле группировкаларда без җырчыларны күргән мөмкин иде. Һәм менә бу концертта да Алла бирсә шулай булачак та. Мин әйтерим, бу бер генә концерт булып калса, ул чыннан да бик күп җырчыларга түгел җырлар үпкәләп кала. Анда шундый матур җырлар җырламыйча кала бит әле. Менә мин уйлыйм, Алла бирсә бер бу җырлар бер концертларына яңгырап түгел, алар безнең гомерлек инде алдагы көннәребездә, алдагы буынга, алдагы яшь җырчыларга, шулай ук алдагы көннәрендә җырлар өчен ретро җырларга әйләнеп китәрлек җырларлар. Мәсәлән, бер вакыт миңа бер җырын тәкъдим итә үзенең иҗат кичәсен 65 яшен ялгышмасам эшләгәндә сәгать телләре дигән җыр. Сәгать телләре әйләнә, бер нәрсә эшләп булмый, чабамын вакыт артыннан, көн сайын армый талмый, көн сайын армый талмый. Мәйтәм Ринат Асхатович, әйбәт, мәйтәм икенче куплетында мәйтәм шундый сүзләр бар. Сәгать телләре әйләнә, булмый гына туктатып, үткән яшьлек елларына кайтыр идем. Шундый сүзләр бар. Мәйтәм, мин әле яшьлек дип, мин бит әле 30, ул вакытта 35 яшьләр, миңа бит әле алай дип, анда теге сәгать телләре әйләнә, гомер агышын күреп, эшләнмәгән эшләр бик күп булыр микән өлгереп, мин әйтәм, Ринат Асхатович, мин булай дип җырлый алмыйм бит. Җырлыйсың, сиңа туры килә бу. Мәйтәм, әйдә, мин әйтәм, сөйләшеп Салават абыйга биригәр бу җырны.
Салават бит ул хәзер җырламыйм дип бит инде ул. Мәйтәм җырлый, Салават абыйга барып, кунакка килеп, үзе булып җырлап күрсәтеп Салават абыйның, әйме? Бара дип әйтеп, эшләнмәгән эшләр бик күп, булыр бикән элгәре. Мин әйтәм, буны бит син җырларга тиеш, Салават Закич, бу синең җыр. Шулай дисеңме? Мин әйтәм, конечно, мин җырлый алмыйм бит инде булай иттереп. Давай, уйлап карыйм, давай. Дигәч, уларны Аллаһның рәхмәте белән репертуарына кертте. Без аны бу концертына да менә чакырдык. Бик матур җыр, Наил Шәймәрданов көенә. Менә Салават абый җырлаган шул ук яшик дуслар гел бергәләп, дөнья булсын гел түгәрәк дигән сүзләре бар аның. Салават абый бер җырлап аны кырыйгарак куйган иде. Аны Ренессанска әйттем. Син алып җырлар дип, без аны менә яңартык та, хәзер ул минем репертуардан төшми диярлек теге юкка тузаннар туздырмый, абынып елларда егылмый, яшик дуслар гел бергәләп, дөнья булсын түп-түгәрәк. Ул бик менә шундый бүген көнгә гомумән туры килә торган дөнья булсын түп-түгәрәк. Түгәрәк бит инде ул теге әйтәсе килә, бөтен кешегә дә бөтен нәрсә җитсен иде, әйбәт булсын дигән. Менә шундый бик күңелле, үзенчәлекле, әйбәт кеше иде. Шуңа күрә 15 март көнне тагын бер тапкыр барыгызны да чакырабыз. Алла бирсә, матур гына үткәреп җибәрергә. Бу китап тәкъдим итү концерты булгач, китап турында сөйләшергә кирәктер. Ленар әфәнде, менә шу китап турында сөйләгез әле. Монда аның җырлары гына кирдеме? Җыр булмаган шигырьләр дә кирдеме? Ничә тираж белән чыкты, шуның турында танышсагыз, рәхмәт. Хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать. Ринат абый инде ул миңа якташым буларак та, күңелгә якын шагыйрь кеше буларак та дигәндәй, ул инде Акташ районыннан үзе, аның сеңлесе дә Фәйрүзә апа Мөслимова, сез беләсез инде, бөтенегез дә чыннан да зур шәхесләр, икесе дә Ринат абыйның чыннан да җырларын инде кичкенә вакыттан ук белеп үстек, тыңлап үстек. Әлфия апа башкаруындагы җыры турында әйтеп киттеләр бүген, инде Зөфәр апа әйтеп китте, шиңгән чәчкәләр турында. Чыннан да аннан тагын инде Актанышка багышланган бик матур җыры бар аның. Шулай ук ул инде гимн шикелле, Актанышның гимны кебек инде. Рәхәтләнеп тыңлап йөрим инде мин ул җырны. Бу җыентыкка килгән вакытта инде чыннан да бик зур эш башкарылды. Бу җырларны туплады, җыйды инде безнең хезмәткәребез. Рәмзия Шакирова, редакторыбыз инде безнең, чыннан да һәм инде шундый затлы басма булып дөнья күрде. Монда инде аның җырлары тупланды, һәммәсенең дә көйләре бар, композиторлары бар, җырчылары бар дип әйтәсем килә инде. Әмма ләкин әле тагын бу китапка җыелып бетмәгән, өлгермәгән җырлар шактый калды. Аларны инде алдагы елларда Алла бирсә җыеп туплап хәзерлисе булыр дип уйлыйм инде. 1000 дәнә белән чыкты бу китап, һәм инде бу китапны бастыруда дуслары булышты. Һәм чыннан да бу Ринат абыйның рухына бер дуга булсын, инде халкыбызга бер хәдия булсын дип әйтәсе килә инде. Хәдия бүләк булсын. Бу китап менә сатуга чыга бүген. Шуңа бик рәхәтләндереп бу китапны сатып алырга да була, һәм инде концертта да ул булачак, Алла бирсә. Бу китапның уникальлеге шунда, тагын кайбер җыр текстларының астында QR-код булачак. Шул QR-кодка смартфоннарны камерасын кушып, шул җырга сылтама һәм шул җырны шунда ук тыңлый алу мөмкинчелеге булачак. Менә шундый уникаль кайбер бөтенесендә дип әйтмим, кайсы җырларны менә өлгердек. Бу идея өчен тагын бер тапкыр менә Илдар Камилишка бик зур рәхмәт. Ул бик без әле башта уйлаган идек, бәлки флешкага җыйып мәлә дип. Ул инде флешка инде, бу
үзенә күрә бик теге хәзер бит инде шундый замана, бөтен кешенең дә теге кем әйтмешли смартфон белән дуслык бар, куйдың, шундук шушы җырны тыңлап алу мөмкинчелеге булачак. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле журналистлар. Сорауларга күчик. Кемнең сорауы бар? Әнҗи. Бармы сорау? Җинап сорау юкмы берегездә? Сорагыз, микрофонны кушыгыз. Микрофонны кушыгыз микрофонны. Юк, кушыгыз микрофонны. Сән безнең онлайн караучылар бар, чөнки алар да ишетми. Менә минем бер соравым бар иде, ансына сез инде җавап бирдегез. Теге айрым артистларны, җырчыларны айырып аламы, үзенең теге яраткан җырчылары бармы дип. Аңа инде Зөфәр абый җавап бирде. Менә тагын шундый сорау. Менә иҗади тандем буенча менә шагыйрьнең бит инде музыка язасыз, име? Ләкин анда менә ничек иде? Юк, бу миңа ошамый, бу сүзләрне мин мондый кидә күз алдыма китерми идем. Бөтенләй теге бар идеме андый капризлы дип әйтүем? Юк, каприз да түгел, таләбе. Менә минем үземнең төп таләбем композитор шагыйрьгә. Аның шигырь буларак идеаль булырга мөмкин. Әмма җырда салганда шигырь бәрабәр үзгәрә. Чөнки җырның аның үзенең таләпләре бар, үзенең законнары бар. Мен әйткәнем дә бар инде, менә бит китап буенча кино төшерәләр бит. Аны бит ничек башлап төшермиләр. Сценарий язалар, җыр язуына нәкъ шулай. Әрнет ул якта бик ипти кеше иде. Аның миңа шигырьдә төп зерно ошый, ә инде калганы без аны бергәләп добивать әдәри. Мин кай вакыт үземдә инде шушы шигырьләрне үзгәртә ясый үземә шагыйрь булып биттем дигәндәй. Әмма миңа бит үземнең сүзне кертү төп нәрсә түгел. Төп нәрсә мен җыр отсын, җыр отышлы булсын. Һәм шуннан да бу яктан без аның белән рәхәтләнеп бер дә гел килешеп эшләдек. Минем сорауым бар. Бу бик яхшы концерт булып башлап тора. Моның составы да бик көчле. Билетлар сатыламы? Аларны каян алырга була? Менә шул турыда әйтеп китә аласызмы? Билетлар җайлап кына сатыла, әкренәп кенә безнең менә реклама компания пара җайлап кына безнең билетлар Кассир.ру сайтыннан алып булачак. Анда төрле 800 сумнан алып, ялгышмасам 1000 дә ярымга хәтле кем нинди урыннар аласы килә. Рәхим итегез. Рәхмәт. Сораулар тудымы? Хәерле көн, Шәһри Казан, Илгизә Кәлүллина. Концертка чыгымнарны кем күтәрә икән? Шуны Концертның чыгымнары өлешчә сатылган билетлар белән спонсорлар, аның дуслары, без алар үзләренең әйтүләрен бик яратмыйлар, ләкин бик күп кешеләр үзләренең ярдәмнәрен теге ярдәм итәселәрен әйттеләр. Әйдә, чөнки ул тагын бер әйтәм. Бик күп кеше белән аралаша торганы, бик күп кешеләр белән ничектер менә элемтә таба ала иде. Аның кырыенда кем генә юк. Шуңа күрә без бу эш белән башлангач, теге эзләнеп, каян табарбыз икән? Шуңа күрә матур итеп, саллы итеп эшләргә, безнең теге сәхнәләр дә матур итеп эшләнәчәк. 3 экран тора торган булачак безнең. Менә Марсель әйтеп китте, 2 кыры экранда җырчылар башкарган җырларның сүзләре караоке буларак, чөнки инде без бит җыр китап сүзләре белән тупланган китапны тәкъдим итү кичәсе дип, чөнки мораль яктан бик авыр булды. Ринат абыйны искә алу кичәсе дип әйтергә. Шуңа күрә без аны позитив юнәлешкә әйләндердек. Ринат Асхатовичның менә шушы бүләк булып калсын җырларын китабын тәкъдим итү кичәсе дип. Шуңа күрә инде бүген дә без аны позитив иттереп алып барырга тырышабыз. Бу теге пресс-конференция нишә булар көлеп утыралар икән дип уйламагыз. Ул үзе бик шундый 70-нең теге ягында булуына карамастан да менә үзенең оптимизмы һәм менә шундый үзенең характеры белән бик күп безнең яшьтәгеләрне кырыйда калдыра торган иде. Ул безгә бик зур теге мисал һәм
Kime etmişli, örnek deydi ol. Менә аны теге үткән заманда иттереп сөйләргә дә авыр шитен җыелган саен аны искә төшереп, аның сүзләре бик кызык. Ул мәсәлән Марат Мухинны музыкальный олигарх дип атый торган иде. Аның нишләп шулай икәнен мин инде әйтеп торасым килми. Аның безнең һәрберебезгә кушаматы ул әйтә, ну нәрсә музыкальный олигарх, хәлләрең ничек синең? Сине өйләнгән дип ишеттем дип ул әйттереп. Ул әйтә бит сәгать иртәнге 9-да бөтенебезгә шалтыратып, хәлләрне белеп, менә барыбызны барлап тора иде. Bütün kişiге дә аннары син ишеттең мәле Салаватның, Фирзәрнең кәҗәсе бәтиләгән. Мин әйтәм, иртәнге 9-да әле мин башта эшләп тора. Шулай мин кем дип, беләсеңме кем дип исем кушкан бәтиенә? Мин әйтәм, юк, Зөлфирә дип. Зөлфирә Шайдуллина исеменә аңладыңмы? Дип, менә шулай үттереп беләшеп, кычкырып көлеп җибәреп шулай көн башланыр. Шуның хәтле җитми Ринат Асхатович, белсәгез, Худай, урыныгыз мактабыз. Рахмат, менә шаралаш вакытында тагын нидер фикерләр тудымы? Әйтәсе килгән сүзләр бармы? Бunda fikirler bir gene. Min indi sizge müracaat etsem kile hürmetli jurnalistler. Bu konsertni turunda matur ettirip söylep, halkka jetkiresi idi. Bu konsert uzashak, biz аны barbar үткәрәчәкбез, әмма залда шушындый матур, саллы, мәгънәле әйбәт җырлар тупланган концерт карый торган меломаннар җыелсыннар иде дигән теләк бар иде. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт алдан ук безгә ярдәм иткәнегез өчен бу мероприятие буенча булышканыгызга. Рахмат, Марсель фән бармы? Сез әйтәсез кил. Мин дә шулай ук Раяз белән килешәм. Көтеп калам барыгызны концертта, килегез, күрегез. Миңа калса, менә Зөфәр әфәнде әйткәнчә, шагыйрь үзе дә эшкерсез булганлыктан, бәлкем безнең концертыбызда шундый ихлас һәм эшкерсез булыр дип ышанабыз. Зөфәр абый, әйтәсе фикергез бармы? Микрофонны кушыгач. Тагын нәрсә әйтеп була инде. Чыннан да әле Ринат абыйның бик күп языласы җырлары булыр иде. Әмма кызганыч, инде без менә шундый язылганнарын тыңлап, алар белән хузурланып, хушланып, алда көннәрдә шушы мираста бергәләп яшик. Рахмат. Ленар әфәнде, китап турында әйтәсе сүзләрне әйтеп бетәдегезме? Рахмат. Бик эчтәлекле һәм бик күңелле матбугат конференциясе булды. Кунакларыбызга бик зур рахмат. Килгән журналистларга һәм кунакларга бик зур рахмат. Тәмам.